Сіз құрметлі телевизор қараушыларыбыз, эфирда яңалыклар шығарылышы. Студияда мен Эльвира Камалетдинова. Кеше Ознакайда гадәттән тыш хәл теркәлде. Кичке якта нефтчеләр урамында Volkswagen машинасы янды. Ознакайда урамда яна башлаган җиңел машинаны бик тиз сөндерәләр. Янган машина турында хәбәр кичке 18 сәгать 30 минутта 101 янгын сагын номерына килә. Бу хәл Ознакайның нефтчеләр урамында була. Янгын 2 квадрат метр мәйданда чыккан автомобиль салоны тулысынча янып беткән. Автомобиль йөртүчесе зыян күрмәгән. Машинаның техник неисправлыгы аркасында килеп чыккан янгын. Менә Ознакай халкына тагын бер пример кисәтү, машиналарыбызда огнетушителләр булу мәҗбүри. Без инде кирәк чакта аны куллана белергә тиешбез. Һәм дә инде шушындый зур янгынга булдырмау өчен бу инде бер саклану чарасы булып тора. Быелгы кыш карны мулдан бирде. Урамнарны, йорталларын, җәяүлеләр юлын чистартып кына бетереп. Узган атнада кар чистарту техникалары тагын бергә артты. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Кар көртләрен җиңү өчен шәһәрне яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы предприятие көндә, төндә дими, бәйрәм һәм ял көне дә димичә эшли. Көндә сәгать 2ләр, 3ләр, 4ләр булайны бураннар булса чыгабыз. Движение шәһәрдә башланганчы чыгарга тырышабыз инде. Моны шәһәребез халкы да һәр даим билгеләп тора. Шәһәрне чистарту өчен моңа кадәр 10 берәмлек техника бар иде. Һәм менә шимбә көнне аңа тагын берәү өстәлде. Әлбәттә, бу район башлыгының зур ярдәме белән. В данный момент мы находимся у шнекороторного снегоочистителя. Он предназначен для удаления снежных валов с проезжей части. Зима в этом году выдалась снежная, как вы видите, и не прекращается снег. Но мы работаем по поручению главы, МУП-МПБ работает в авральном режиме, не прекращается. В помощь нам пришли посторонние организации, это ПАО «Татнефти», Ознакаевский УТТ, ООО «Нефтетранс». Также нам помогает ООО «Фриви», ООО «Простор», Ознакаевский УАТ. Без их помощи мы бы не смогли это вывести этот снег. Мондый темп белән эш барганда кышның кар бураннары белән бергә тау көртләрен дә җиңә алу эшчеләр өчен берни түгел. 6 февраль көнне Ознакай районы үзәк сырхауханәсенең еллык эш нәтиҗәләре буенча район үзәк сырхауханәсенең киңәйтелгән медицина утырышы узды. Утырышта Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары Владислав Винниченко, район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татнефть медсанчасть баш табибы урынбасары Илдус Яхфаров катнашып, узган 2020 елның сәламәтлек саклау өлкәсендә аеруча мөһим ел булуын билгеләп үттеләр. Ознакай район сырхауханәсе баш табибы Илдар Шихапов исә үз чыгышында эшчәнлеккә күзәтү ясап, һәр тармакка тукталып, башкарылган һәм хәл ителәсе мәсьәләләр хакында сөйләде. Хисап чыгышына килгәндә, чыннан да узган ел медицина хезмәткәрләре өчен катлаулы ел булды. Коронавирус пандемиясенә каршы көрәшне чын батырларча хезмәт дип билгеләсәң дә аз түгел. Утырыш эшлекле шартларда барып, аңа йомгакны Ознакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин ясады. Соңыннан үзәк сырхауханәнең фидакар хезмәткәрләренә һәм күркәм юбилярларга рәхмәт һәм мактау кәгазьләре, бүләкләр тапшырылды. Шушы көннәрдә генә Ознакай муниципаль район хакимияте һәм район хуҗалыклары арасында килешү төзелде. Әлеге килешүнең нигезе яңа 2021 елда авыл хуҗалыгы эшчәнлеге буенча алга куйган күрсәткечләргә ирешү хакында. Җыелышта катнашучы хуҗалык җитәкчеләре үзләренең эшчәнлекләрен, алга куйган планнарын бәян иткәч, ике арадагы килешү имзаланып рәсмиләштерелде. Район башлыгы Марсель Шайдуллин алга табада эшне нәтиҗәле һәм оешкан төстә алып барырга, ялган саннар, ясалма күрсәткечләр белән шөгыльләнмәскә кушты. Җомга көнне район башлыгы Марсель Шайдуллин үзенең эш бүлмәсендә җиңел атлетика буенча спортчы Алина Мөхтәруллина һәм аның тренеры Рөстәм Гыйльфанов белән очрашты. Җиңел атлетика өлкәсендә Алина Мөхтәруллинаның исеме республикада танылырга өлгерде инде. Узган ел ахырында Алина Казанда узган республика чемпионатында үзенең шәхси рекордын куйды. Ул 60 метр ераклыкка йөгерүдә
3-нче 200 метр арага 2-нче урынны яулады. Һәм ул Татарстан Республикасының җыелма командасына кертелде. Район башлыгы яшь спортчыга һәм аның тренерына спорт өлкәсендәге казанышлары һәм район өчен керткән абруйлы хезмәтләренә рәхмәт әйтеп, киләчәктә дә әлеге өлкәдә уңышлар теләде. Әлеге очрашу һәм аралашу җылы шартларда барып, күңелле тәэсирләр калдырды. Быелгы Санифестта да Азнакай районы командалары катнашты. Мамадышта ел сайын Санифест Бөтен Россия креатив чаналар фестивале үткәрелә. Быел фестивальгә 5 ел тулды. Татарстан Яшьләр министрлыгы һәм Аграр яшьләр берләшмәсе белән берлектә президент грантлары фонды ярдәме белән узган әлеге фестивальдә быел 54 команда катнашты. Алар арасында Азнакайның яшьләр парламенты һәм сәнгать мәктәбе командалары бар иде. Быелгы фестивальнең үзенчәлеге илдә иң зур кыймак пешерү булгандыр. Мамадыш политехник көллиятенең ашсу осталары пешергән кыймакны авыз итәргә Россия рекордлар китабының баш мөхәррире Станислав Коненко чакырылган иде. Ул тантаналы рәвештә мамадышлылар әзерләгән кыймакны Гиннес рекордлар китабына кертү турындагы таныклык тапшырды. 2 метр 51 сантиметр диаметрлы кыймакны 800 килограмм авырлыктагы зур табада пешерделәр. Кыймак әйләндерү өчен махсус уклауда ясалган иде. Моңа кадәр 7 ел элек Мәскәүнең Дмитров шәһәрендә әзерләгән кыймак илдә иң зурысы санала иде. Аның диаметры 2 метрда 17 сантиметрны тәшкил иткән була. Инде фестивальгә килгәндә таудан танклар, автобуслар һәм башка күрелмәгән техникалар җилдереп төште. Шуны ясау өчен илһам чыганагы быел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы, Совет киносы һәм коронавирус. Фестиваль күңел ачу чарасы гына түгел, 5 ел эчендә ул Мамадышны ачык йөзле, юмарт һәм ярдәмчел кунакчыл халкын еракларга танытты. Әлеге фестивальдә Азнакайның яшьләр парламенты һәм яшьләр оешмалары лидерларының самавар чанасы да иң шәпләрнең берсе иде. Алар «Где это видано» номинациясендә җиңүче булды. Эй, дуслар, сезгә сәлам, елмайсын хәтта галәм. В Татарстане мы живем, бар халык бездә бердәм. Приезжайте в Азнакай, щек-щек, угостим вас каравай. Но мы приехали сегодня к вам, Мамадыш, тыш, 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 тыш. Быел фестивальның приз фонды 150 мең сумны тәшкил итте. Гран-прины Казан һәм Мамадыш командалары бүлеште. Шушы көннәрдә генә Азнакайның Чатыртау арена универсаль спорт комплексында кышкы ГТО фестиваленең 1-нче этабы узды. Фестивальны район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Кырым Республикасыннан килгән Бакчасарай районы кунагы Рифат Дердаров ачтылар. Алар чарада катнашучыларны котлап, уңышлар теләгәннән соң ГТО нормативларын тапшыруда уңышлы күрсәткечләргә ирешкән алдынгыларга алтын билгеләр тапшырдылар. Фестивальдә 200 кеше катнашып, алар спортның бик күп төрләре, озынлыкка сикерү, мылтыктан ату, гер күтәрү һәм башкаларда көч сынадылар. Бу мавыктыргыч ярышлардан җитәкчеләр дә читтә калмады. Һәр спорт түрендә үзләрен сынап карадылар һәм сынатмадылар. Озынлыкка сикерүдә, мәсәлән, алар 2 метрдан да артык күрсәткечне уздылар. Бу көнне Чатыртау арена спорт комплекс фестивальнең ярыш авазыннан гөрләп торды. Шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән материалларыбыз тәмам. Яңа эш атнасы сезгә күңелле хәбәрләр генә алып килсен. Сау булыгыз. Внимание, встречайте! Открылся новый магазин детской обуви «Юпик». Мы подготовили достойный ассортимент обуви для детских ножек в соответствии с трендами сезона и необходимые сопутствующие товары. Ваш ребенок в обуви от магазина «Юпик» будет чувствовать себя комфортно в любое время и в любых условиях. Для этого наши консультанты всегда помогут определиться с выбором в соответствии с индивидуальными особенностями вашего ребенка. А наши цены не оставят вам шанса уйти без покупки. Кстати, уже действует скидка 35% на весь зимний ассортимент. Магазин «Юпик» – главный по детской обуви. Азнакаева, Ленина 24, телефон 8 917 261 0058. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В
торговом центре Шифа заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Азнакаева, торговый центр Шифа, улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДК «Нефче», драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.